Hayırlı kişiysemiz, siz turdan tur efirde Tataristan haberleri, studiyada Gülnaz Gınyatova, bugün bizden programıda. Qozanda Zor Müslüman kompleksi barlıqqa келешек bir bina içinde tulay turak, мәшет, sport zалы da орнашырға тиеш. Qozanның ол мәшеті тулысынша ғибадетханеге өрелерге тиеш. Әліге иман йортының бір генә бүлмәсендә намаз оқырға мөмкин. Чөнки бинаның күбелешендә ислам динен кабул итүгә 1000 ел исемендәге Qozan югары мөселман мәдрәсәсенең сыйныфлары урнашкан. Уку йорты нигезендә төзелергә тиешле комплексны бүген Татарстан мөфтие дәүләт эшлекләренә тәкъдим иттеләр. Альфред Мөхәммәд Рәхимов репортажы. Идея комплекса – это духовно-просветительский центр. Төзеләчәк комплексның архитекторы Лия Шафигуллина әйткәнчә, мәдрәсә урынына рухи агарту үзәге барлыкка килергә тиеш. Булырга тиеш мәдрәсә бинасы, икенчедән булырга тиеш анда шушы спорт белән шөгыльләнү өчен үзенә бер бина кылынырга тиеш. Шулай ук торак, ягъни тулай тораклары булырга тиеш. Асылда менә бу ал мәчет инде ул кайтырга тиеш, үзенең асылына, ягъни мәчет булып кайтырга тиеш иншалла. Хәзерге вакытта мәдрәсәдә 70-кә якын шәкерт гыйлем истәү белән мәшгуль, шәригать нигезләреннән тыш умартачылык фәнен үзләштерә. Комплекс ачылу белән дөнья өчен кирәк башка һөнәрләр дә өйрәтеләчәк. Куйган планнар гамәлгә ашса, иншалла ашыр. Алар хәтта үзебезнең борынгы, үзебезнең һөнәрдәге булган гамәлләр, хатын-кызлар өчен булсын, ирләр өчен булсын, шуларны кайтару һәм дә шуларны өйрәнү, шуларны балаларына, киләчәк нәселгә өйрәтүне күз алдында тоталар. Мәдрәсәне комплекска әйләндерүгә дәүләт каршы түгел, хезмәттәшлек дәвам итәчәк, ди Дүшәмбедә генә барлыкка килгән яңа идарәнең яңа җитәкчесе. Куйган максатларга бергә дин әһелләребез белән яшәүгә, динебезне таратырга, көчәйтергә, дөрес юнәлештә алып барырга бергә язсын. Шулай да менә Ильяс хәзрәт рәхмәт аңа бу чарага чакырды. Бу минем рәсми рәвештә беренче чарам. Матур гына презентация белән, әлеге мәдрәсә белән танышып чыктык, мәчет белән танышып чыктык. Киләчәктә дә бергә матур итеп эшләргә язсын. Проект рәсмиләштерелгән, төзелеш эшләренә киләсе юбилей елында тотынырга исәп бар. Мәдрәсә ачылуга 20 ел тулачак. Альфред Мөхәммәд Рәхимов, Андрей Корсинский, Татарстан, Яңа гасыр каналы.